Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Җәмәгать транспорты һәм КАМАЗ бәрелеше кичә Чаллыда юл транспорт хәрәкәте булды. Чаллылылар ремонт эшләренең барышыннан канәгать түгел, сәбәпләр нидә? Кайбер укучылар имтихан тапшырырга, икенчеләре эшкә урнашырга әзерләнә. Алар өчен 3000-дән артык эш урыны булдырылган. Вакыйгалар темасы йөк машинасы белән бәрелешкән автобуста булган 3 зыян күрүче медицина учреждениеләренә озатылган. Кичә Чаллыда КБО тукталышы янында юл транспорт хәрәкәте булды. Аварияда Газель һәм КАМАЗ бәрелеше. Җәмәгать транспорты салонында пассажирлар булган. Тулырак безнең сюжетта. Пыяла кыйпылчыклары буйлап сак кына атлап килгән ир-ат 12-нче автобус йөртүчесе Раил Якупов. Булган хәлнең версиясын ул безнең төшерү төркеменә сөйләде. Аның сүзләренә караганда, ул инде тукталыштан китәргә җыенган була. В зеркало посмотрел, КАМАЗ сзади едет со скоростью где-то примерно, 60 километров примерно, я думаю. Я думал, притормозит. Нет, на полном ходу въехал взад. Салон эчендә 6 пассажир булган, алар барысы да ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә тикшерү һәм медицина ярдәме күрсәтү өчен китерелгән. 7-нчесе исә соңрак үзен медицина учреждениесенә килә. Барлыгы 3 ир-ат һәм 4 хатын-кыз булган. Двое пациентов было госпитализировано в БЦМП, одна пациентка в тяжелом состоянии в реанимационное отделение, но на сегодня она уже переводится в обычное коечное отделение. Второй пациент был госпитализирован в травматологическое отделение. Одна из пациентов была переведена в 5-ю больницу с травмой лицевого скелета, все остальные пациенты были отпущены домой. Состояние пациентов, которые находятся в БЦМП, в настоящий момент расценивается как стабильное. Авария Муса Джалиль проспектында була. Водитель автомобиля КАМАЗ 1986 года рождения, следуя в прямом направлении по проспекту Муса Джалиля со стороны улицы Магистральной в сторону проспекта Казанский, управляя автомобилем, не выбрав безопасную дистанцию до впереди движущегося транспортного средства и совершил столкновение с автобусом ГАЗ. Әлегә бу вакыйганың барлык нечкәлекләрен ачыкларга кирәк. Шулай ук юл транспорт хәрәкәтендә катнашучыларның һәрберсенең гаепле булу дәрәҗәсен билгеләү зарур. Чаллы прокуратурасы рейс автобусы һәм йөк машинасы катнашындагы авария буенча тикшерүне контрольгә алды. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллылылар ремонт эшләренең барышыннан канәгать түгел. Төгәлрәк әйткәндә, 31-08 йортында яшәүчеләр йорт яны территориясын реконструкцияләү алар теләгәнчә үтми дип ышандыра. Каршылыкның сәбәпләре нидә? Тулырак безнең сюжетта. Рифат Бәдертдинов 31-08 йортында 20 елдан артык яши. Элек подъездга керү урынында бетон сукмаклар булган, ләкин алар бик нык утырган һәм ремонт таләп иткән. Ишек алдын реконструкциялый башлагач, Рифат Бәдертдинов үз теләкләре турында белдерә. Сукмаклар ясалды, ләкин бөтен җирдә дә түгел ди ул. Чаллылы сүзләренчә, гимназиягә алып баручы юлны да күп еллар яңартмаганнар. Менә монда киңрәк итеп балалар йөрий бит инде, балалар гына түгел, коляска белән йөриләр. Киңрәк итеп, яхшырак итеп, шушында сукмак салырга иде. Бу хәлгә ачыклык кертү өчен безнең редакция рәисенең безнең ишек алды программасы хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итте. Анда ишек алдын төзекләндерү халык белән килешенгән схема буенча башкарылганын аңлаттылар. Шулай ук проектның кураторлары халык белән 3 очрашу үткәргәннәрен белдерделәр. По итогам всех 3 встреч нам не поступило предложений касательно увеличения количества дорожек. Если говорить о тротуаре, который идет до гимназии, его ширина составляет 1 метр 80 сантиметров. Этого достаточно для движения 2 людей рядом. Такие тротуары выполняются во всех дворах набережных Челнов. Хәзерге вакытта яңа яктырту баганалары урнаштырылган, юл катламы яңартылган, җәяүләр, сукмаклары һәм башка күп нәрсәләр эшләнгән. Айзилә Шаймөхәммәтова, Искәндәр Мирзагитов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кайбер укучылар имтихан тапшырырга әзерләнә, икенчеләре эшкә урнаша. Ләкин бу җәйге каникул вакытында гына. Алар өчен 3000-дән артык эш урыны булдырылган. Бу хакта бүген хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшмәдә кадрлар үзәге директоры Татьяна Быданова хәбәр итте. Мәктәп укучыларының эш көннәре башланды. Кайберәүләр үз мәктәпләрендә, икенчеләре предприятиеләрдә эшли. На июнь направлено через Центр занятости в организации города 1086 подростков. Работа продолжается. Чаллы мэры Наил Мәхтиев укучыларны эшкә урнаштыру мәсьәләсен контрольдә тотуны сорады. Мәсәлән, кадрлар үзәге белгечләренә предприятиеләргә барырга, укучылар һәм предприятие җитәкчеләре белән сөйләшергә тәкъдим итте. Поделиться своими впечатлениями, как и что там происходит. Да.
Для нас это тоже очень важно. С тем, чтобы и там, на предприятиях нашего города, создать хорошие, достойные условия для наших детей. Они тоже должны работать в комфортных условиях. Кадрлар үзәге директоры хәбәр иткәнчә, һәр бу эш алып барыла, тикшерүләр үткәрелә. Азилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Төрле зәвык өчен һәм төрле төстәге аяк киемнәре, Беларус аяк киемнәре күргәзмәсе Алабугага да барып җитте. Чалалылар сыйфатлы итекләрне, туфлиләрне һәм сандалияларны бәяләргә өлгерде инде. Уңайлы һәм җайлы аяк киемнәрен сатып алырга өлгерегез. Күргәзмә 10 июньгә кадәр эшли. Алабуга һәм Яршалы халкы үзләрен Белорусиядан килгән сыйфатлы, уңайлы һәм җайлы аяк киемнәре белән сөендерә алан. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясенең киң сайлап алу мөмкинлеге, шулай ук арзан бәяләр сатып алучыларны шаккатырачак. Барлык тәкъдим ителгән модельләр фабрикада җитештерелгән. Данные летние туфли очень комфортные, удобные, подходят на любую полноту ноги. И на такие проблемные ноги выпирающие косточки, деформация пальцев, а также обувь имеет очень красивую перфорацию. У мужчин в основном проблема на высокий подъем. Данная обувь это все предусматривает. То есть с одной стороны идет резинка, с другой стороны лип. Демисезон ботинкалар, ярым итекләр, төрле туфлиләр һәм җиңел сандалиялар бирдә киң төсләр гаммасы тәкъдим ителгән. Отличная обувь, мягкая, удобная. Для кого есть косточка, это просто находка. Белорус аяк киеме күргәзмәсе 10 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Алабугада аяк киемнәрен Тынычлык проспекты 28 Иллюзион кинотеатры, шулай ук Яршалы шәһәре үзәк сәүдә үзәгендә сатып алырга мөмкин. Бүгенге менә шулар, мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Компания «Толла». Металлопрокат и стройматериалы. Все для водоснабжения, отопления и канализации. Резка и рубка металла. Звоните 77 02 39. Получите денежные средства в КПКГ «Господдержка» на выгодных условиях под залог транспортного средства или недвижимости. Набережные Челны, Новый город, 107.